Сәлем, дуслар. Сәлем. Алия, сен Россияда күпме татар яшәгәнен беләсеңме? Түгел әйтә алмам. Ә менә безнең бүгенге кунакларыбыз саннар турында барысын да белә. Студиябызда Татарстан стат белгечләре Лидия һәм Ләйсән апа. Исәнмесез? Исәнмесез. Илназ сезне саннар турында барысын да белә диде. Сез Россияда күпме татар яшәгәнен әйтә аласызмы? 2010 елда жан исәп буенча татарлар Татарстанда 52%-тан артыграк булды. Сез жан исәп дигән сүз әйттегез. Нәрсәсең ул? Татарча жан исәп була, халык алу саны алу, а русча без аны перепись, всероссийская перепись населения дип әйтәбез. Аңлашылды. Жан исәп Россияда һәм шул исәптән безнең республикада кемнең кайда ничек яшәвен белер өчен бик әйбәт ысул. Жан исәп нәрсә өчен кирәк? Перепись нәтиҗәләре безнең республика өчен, бөтен инфраструктураны, юллар төзү өчен, газ, электр линияларын төзү өчен, яңа мәктәпләр, балалар бакчалары алу өчен, институтлар төзү өчен бик кирәкле мөһим чара. Ә киләсе жан исәп кайчан була? Безнең Россия Федерациясе законы буенча жан исәпне 10 елга бер тапкыр үткәрергә тиеш. Әмма дә ләкин ковид пандемиясенә бәйле рәвештә бу сроклар үзгәрде. Шуңа күрә быелгы жан исәп 2021 елның 15 октябреннән 14 ноябренә кадәр булачак. Шулай да аның атрибутикасы всероссийская перепись 2020 года дип саналачак. Бу жан исәптә кемнәр катнаша? Бездән дә сораячаклармы? Бәлки һәрбер кешене, дөньяда һәрбер кешене, республикада, Россиядә һәрбер кешене без сорарга тиеш. Балалардан дагын, олардан дагын һәрбер кеше үтәргә тиеш. Ә нинди сораулар бирәчәкләр? Жан исәп опрос анкетасында 33 сорау булачак. Шуларның 23-е социаль-демографик сораулар. Мәсәлән, кешеләрнең кайда яшәве, аларга ничә яшь, күпме балалары бар, яшәү тормышы аларның, нинди телләр беләләр, белем дәрәҗәләре турында була. Ә калган 10 сорау торак тормышы турында булачак. 14 яшькә хәтлек балалар өчен ата-аналар мәгълүматларын сөйли, яза. 14 яшьтән соң һәрбер бала үзе переписчикка сөйли ала. Халык саны алучылар үзләре киләчәкләрме? Аларны ничек танырга? Алар һәрбер өйгә үзләре килә. Аларны танырга бик җайлы. Иң беренче аларның менә шушындый удостоверениесе булачак. Удостоверениене паспорт буенча белгиләргә була. Шулай ук аның менә шушындый сумкасы була. Аннары иң беренче тагы шулай ук аның өстендә менә шушындый жилет булачак. Бик яхшы танырга шушының переписчикны. Аның муенында менә шушындый шарф булачак. Шулай ук иң атрибутик это планшетный компьютер. Шушы планшетный компьютерга һәрбер халык аны санаучылар сезне яза. Әле менә монда шушындый фонарь да бар. Алай-булай караңгы вакытта язырга туры килсә, бу фонарь белән кулланып була. Аңлашылды. Анкета сорауларына җавапны идән чыкмыйча гына бирергә ярыймы? Әйе, анкета сорауларына җавапны идән чыкмыйча гына госуслуги порталында сорауларга җавап биреп язырга була. Шулай ук 15 октябрьдән 8 ноябрьгә кадәр порталда үтеп була. Нәтиҗәләрен кайчан беләчәкбез? Беренче нәтиҗәләр 2022 елның апрелендә булачак. Бастырылып чыга 2022 елның 4-нче кварталында. Официаль буенча. Кызык, мин дә шулай сораштырып йөрсем килә әле. Алия, синнән дә сорыйм әле. Сиңа ничә яшь? Миңа 12. Нинди телләр беләсең? Мин татарча, русча, инглизчә беләм. Ә милләтең нинди? Татар. Миңа да анкета үткәрү ушап китте әле. Сезгә волонтерлар кирәк түгелме? Менә сезгә 18 яшь тулгач, безгә рәхим итегез. Волонтерлар дагын бездә катнаша, халык саны алучылар булып тагын сез безгә студентлар булгач эшкә урнаша аласыз. Зур рәхмәт. Бик күп мәгълүмат бирдек. Сезгә алга таба да уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Ә безнең тапшыруларыбыз дәвам итә. Безнең белән калыгыз.